күздө келип жеткенде мына береңгени кеше алып бетердик 190 гектарны. Мына бүгүн суганга кириштик. Суганның да оңушу субханалла ибеткене көрүнө, где-то 40 тонна шамасы пока инде средний пока көрүнө инде. Мына исен сау алып складларга салырга береңге бетти. Олда кишер, шүгүндүр, кебисте әле ким әйтмешли уборканың әле башыгына дип әйтергә була. Бу бүтән культура соң алынгачтын. Әле уборка башландыгына инде неләргә. Калганнарына. Аллага шөкер, алга куелган планнар үтәлеп бара. Былтыр менә самоход бәрәңге комбайн алган, үзебезгә алга куйган шул вакытта кишер комбайны самоход үзе йөрүшле дип әйтик инде. Аны да алдык Аллага шөкер. Менә бер яхшы иномарка трактор аласыбыз килгән, ансы да тормышка ашты Аллага шөкер. Икенче елга инде склад төзү турында хыялланабыз, жол салдыру. Туктап торырга план юк, алга